Казань брал, Астрахань брал. 1552 елның октябре. Казан ханлыгы урыс дәүләте тарафыннан басып алына. Татарлар бәйсезлекләрен югалта. Моннан 469 ел элек булган вакыйгалар милләт хәтерендә әлдә саклана. Ни өчен? 21 гасыр кешеләре өчен хәтер көне. Нәрсә соң ул? Хәтер көне ул Казан ханлыгының җимерелгән көне һәм татарларның дәүләтчелеге бетерелгән көн. Ул татар халкы өчен фаҗига. Хәтер көне это для меня в первую очередь память, это в первую очередь скорбь. Взятие Казани войсками Ивана Грозного – это и для чувашей большая трагедия. День как раз для меня, когда татары потеряли государственность. Вся татарская культура, да, вот, которая там где-то зафиксировалась, и она вот все равно ведет к этому хатыр-кыны, к этому казанскому ханству. Ну и как бы сама Казань вообще полностью, в принципе, об этом всем напоминает. Шәхсән минем хәтерем югалса, мин Илгиз булмыйм. Шулай ук бу халыкка да хас. Дәүләтчелегебез өчен сугышып шәһид киткән ата-бабаларыбызны искә алу көне беренче чиратта. Сейчас столько времени прошло, и стоит ли ворошить все это? Дата, которую нам точно нельзя забывать. Иң элек билгеле фаҗига, аннан соң хәтер, аннан соң милли үзаң. Русия тарихы дәреслекләрендә Казанны яулап алу турында сөйләнә әлбәттә, ләкин бу урыс дәүләте үсешендәге чираттагы бер фал буларак кына тасвирлана. 1990 елларда татар милли хәрәкәте хәтер көнен оештырып җибәрмәгән булса, гади кешеләр бу вакыйга турында гомумән уйланыр иде микән? Первый раз мне рассказали о хатыр-кыне в школе, как предмет истории, но там это было, скорее всего, как такая проходная дата с точки зрения татарского народа и как героизация Ивана Грозного. Әдәбият, тарих дәресләрендә, шулай хәтерле музыка дәресләрендә дә хәтта безнең Казан алынуы бәйтен өйрәткәннәр иде инде, танышкан идек аның белән. Мәктәп елларында милләтче авылдашларым белән Казанга беренче тапкыр хәтер көненә килгән идем. Хәтерим әле без мәктәптә укыганда без үзенә күрә бер линейка үткәрәйдек. Әзрәк кенә безгә әйттеләр иде, нәрсә ул? Кашан булган, ничек булган? Студент вакытлардан инде без митингка чыга идек ул көнне. Андагы абыйларның, апаларның сөйләгәннәрен тыңларга. Услышал, наверное, в университете, когда вообще вот заинтересовался различной татарской тематикой, у меня вот началась вот эта татарская самоидентификация. Вот, и когда я переехал в Казань, я переехал из Петербурга, я даже сходил, вот здесь вот есть, как называется, парк Тинчурина, сходил на хатыр-кыны, на пару вот этих вот встреч. После того, как Иван Грозный взял Казань, все знаем из истории еще школьной программы, что была насильственная христианизация, которая очень сильно, плохо повлияла на судьбу чувашского народа и других народов. Чуваши не знали русского языка, русские попы среди зимы собирали народ, ничего не объясняли, крестили их, заставляли купаться в проруби. Ваш Бог, которому вы молитесь, он неправильный Бог, вот вам даем новую иконку, вот туда вы должны молиться. И культура то же самое, и язык, естественно. Касается всего комплекса жизнедеятельности целого народа. И когда происходит ломка, конечно, это трагедия. Хәтер көнен маргиналләштерергә тырышалар һәм хәтер көненә килгән кешеләрне, анда катнашкан кешеләрне ниндидер акылдан яза башлаган картлар иттереп бирергә тырышалар. Бу асылда тамырда дөрес әйбер түгел. Без аны хәтерләргә тиеш, нинди формаларда. Анда Сөембикә манарасы янына барып дуга кылулармы ул. Алар төрле яктан эшләнергә тиеш миңа калса. Мәктәпләрдә дә ул хакта сүз булырга тиеш. Диния нәзарәте дә үз ягыннан ул аның белән шөгыльләнергә тиеш. Үзебезнең Татарстанда ул конкрет көне булырга тиеш һәм конкрет истәлекле даталар көненә ул керергә тиеш. Хәтер көнендә мин нидер митингка чыкмас идем, чөнки безнең кызганычка каршы кайбер безнең милләттәшләребез азатлык дип чыгара башлый. Минемчә бу дөрес
күренеш түгел. Мне кажется, нужны какие-то более мягкие формы, которые бы, например, вовлекали детей, там, студентов, да, чтобы это, ну, это, может быть, не должно быть прям такое что-то нагнетающее, вот, а может через какие-то мягкие подходы, там, не знаю, может те же концерты могли бы быть. Урам шараларына чыга алмаган вакытта да минем гаилә вәкилләрем без бергә утырып бу вакыйганы искә алабыз һәм шаһит киткән ата-бабаларыбызның рухына дуа кылырга тырышабыз, инде дуа кылабыз. Шахид булган кешеләрнең, гомумән вафат булган кешеләрнең рухларына дуа кылу ул ничек тә дөрес. У нас есть там шикарная опера Сюембике, да? Ее можно в этот день показывать, ну, как бы она прям в тему. Ну, то есть какие-то такие вещи, где весь город вовлечен, но при этом, как бы, с точки зрения властей это не выглядит как какой-то там, не знаю, жесткий национализм, экстремизм и тому подобное. Швашам, в особенности молодежи, нужно объяснять, рассказывать нашу историю. Тут, как говорится, это никакое не ущемление ни русских, ни татар. Вот был Аттила, был Цезарь, был Грозный. И все. Вот чтобы этого избежать, мы точно не можем допустить, чтобы это превратилось просто в главу в учебнике истории.